Хайырлы кеш, дуслар. Исәнмесез? Сезне Time TV каналында сәламлим мин, Лилия Хайруллина. Һәм мин, Лилия Гимаддинова. Җәйнең беренче айы ахырына да җитеп килә. Димәк, без ниндидер нәтиҗәләр инде ясасак та була. Әйдә без резидентларыбызның иң яхшы хатирәләрен искә алыйк. Әйдә, бүген топ клипта якты хатирәләр һәм яхшы кәеф чыгарылышы. Башлыйбыз! Дуслар, тапшыруыбызны башлар алдыннан иң аз тавышлар җыган резидентны игълан итәргә кирәк. Кагыйдәләр буенча, аның клибы безнең хит-парадта башка катнашмаячак. Игътибар экраннарга. Бәхет, узак көттем сине. Эзләдем бар җирдән күкләрдән. Бик узак вакытлар эзләп таптым. Югалтмамын сине мин бүтән. Ярат мине узак. Авырлыклар миндә буламасын. Диңгез дулкын ярга бәргән кебек. Барлык кайгы бетсен калмасын. Ярат мине, ярат узак итеп. Сүрелмәсен безнең күңелләр икәү генә. Икәү бергә диеп, кавышсыннар безнең йөрәкләр. Тапшырубызның бер күңелле өлешенә килеп тә җиттек. Бездә өр-яңа клип. Әйдәгез, премьера белән якынрак танышып үтик. Синдәй утны, синдәй шукны булмагандыр күргәнем. Башларымны әйләндердең, җаныма ут үрләдең. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның чып-чынын. Шырык көлеп торган, син кычыткан чып-чыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның чып-чынын. Шырык көлеп торган, син кычыткан чып-чыгын. Әйдә, шәп карыйк. Йөзләреңдә кояш микән, әллә ай нурларымы? Урыныннан купкан йөрәк, аны син урладыңмы? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның чып-чынын. Шырык көлеп торган, син кычыткан чып-чыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның чып-чынын. Шырык көлеп торган, син кычыткан чып-чыгын. Син минем бәхет кошыммы, әрнү сагышым микән? Кычыткан чып-чыгын сөеп, әллә ялгыштым микән? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның чып-чынын. Шырык көлеп торган, син кычыткан чып-чыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның чып-чынын. Астағфирулла. Көпә көндез уялмыйча тартып утыра. Ахнур кама. Сине күрдем, шунда белдем,
туның шыпшының шырық күліп тұрған сен қышытқан шыпшығын сені көрдім шunda білдім яратуның шыпшының шырық күліп тұрған сен қышытқан шыпшығын шырық күліп тұрған сен қышытқан шыпшығын сен қышытқан шыпшығын Иҗади кеше өчен якты хатирәләр әлбәттә иҗат белән бәйле. Әйе, Илзида Госманова да искәрмә түгел. Мәсәлән, быел аның Казанда филармонияда сольный концерты узган. Казанда гына түгел, Ярчаллыда да. Илзида өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына Топклип 231 коды белән SMS хәбәрләр юллагыз. Тельеш, қызыл балам, шық жемелді өзіні де, мәхәббәтіні сағыш еттің, тұр алмадың сөзіні де, түшлеріме кіре аланы да қызыл балам, шында мені кетерсің деп, алыданам әлі хаман, түшлеріме кіре аланы да қызыл балам, шында мені кетерсің деп, алыданам әлі хаман. Алам түрге қызыл балам, yazların şeşek ata, şulak şeşkelerge qarab, көңелім сиңа қайта, түшlerime кіре аланы да қызыл балам, шында мені кетерсің деп, алыданам әлі хаман, түшлеріме кіре аланы да қызыл балам, шында мені кетерсің деп, алыданам әлі хаман. Yaktı olan kızıl balam, hatireler uşağı, utan olup suğa sala, mehabbetinin kuşağı, düşlerime kire alanı da kızıl balam, şunda meni kütersin deyip, alыданам әлі хаман, түшлеріме кіре аланы да қызыл балам, шunda meni kütersin deyip, alыданам әлі хаман, шunda meni kütersin deyip, alыданам әлі хаман, alыданам әлі хаман.
Фирүзә Парижның матур клибы тамашачыларга яратылып өлгерде инде. Әлеге клипны төшерү процессы үзенә күрә бер якты хатирә дип сөйләде ул. Фирүзәнең клибы күңелегезгә хуш килсә, 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, аның кодын язып җибәрегез. Яки TMTV каналының сайтына кереп тавыш бирегез. Мин бәхетле синең янда, бәхет бит ул тик бергә, шатлык куанышлар белән яшик җаным гомергә, яшик җаным гомергә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Синең якты карашыңда күңелемне күтәрә, бергә җиңел, бергә рәхәт сынауларны үтәргә, сынауларны үтәргә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Миңа бит ул син кирәк, сиңа бит ул мин кирәк. Яшик гөрләп бер-береңә һәр вакыт булып терәк, һәр вакыт булып терәк. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Киләсе резидентыбыз Гөлназ Батталова өчен 2017 ел бик уңышлы булды һәм хатирәләргә бай булды. Килешми булмый. Алтын барсынын алдымы? Алды. TMTV премиясенә ия булдымы? Булды. Тулы бәхет өчен кияүгә генә чыгасы калды. Анысын Гөлназ үзе хәл итәр инде. Без үз чиратыбызда аңа уңышлар телибез һәм Мирас җырын тыңлыйбыз. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп ушакны басарыма, бәлки эссе ялкыннардан.
Леопардай күкә ашарма Сынауларға толы дөнья Үз мақсатыңа сен тугры қал Алда юл ауыр болса да Башқа насаларға ашықма Игілінген шақта барып бара Яңа таңдар ата барыр ізлерді яндырда Мераз болып қалған ата-бабадай Балам барысы юлдан біз атлаймыз алға Язғы сау жер болар дауа Жил белән мәхәббәт тарала Су ялкын туфрак һәм һава Һәр вакыт янәшә булалар Могҗизага тулы дөнья Өмөтемне үрә хыялга Алда юл авыр булса да Башканы сойларга ашыкма Икеленгән шакта борылып кара Яңа таңнар ата барыр эзләрде яндырда Мирас булып калган ата-бабадай Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга таба Икеленгән шакта борылып кара Яңа таңнар ата барыр эзләрде яндырда Мирас булып калган ата-бабадай Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга Могҗизага тулы дөнья Өмөтемне үрә хыялга Алда юл авыр булса да Башканы сойларга ашыкма Икеленгән шакта барып бара Яңа таңнар ата барыр эзләрде яндырда Мирас булып калган ата-бабадай Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга Киләсе резидентыбыз Илмира Галимованың да елы хатирәләргә бай булган. Беренчедән ул үзенең 18 яшьлек иҗади юбилеен үткәргән. Икенчедән, Татарстанның премьер-министрыннан һәм мәдәният министрыннан рәхмәт хаты белән бүләкләнгән. Мондый вакыйгалардан соң Илмира һичшиксез тагын да ныграк илһамлангандыр. Сез дә, кадерле тамашачылар, илһамлана Илмира өчен тавышлар юллагыз. Балкыттың син бар дөньяга Милләтемнең данан исемен Газиз җирем минем башкалам Аерылып тора башкалардан Аерыла башка алалардан Ойлы да син, нурлы да син, моңлы да син, эй Казан. Моңлы да син, эй Казан.
Суланып ата таңнарым, тирә-якка яңгырата, моң азанын казаным. Мең елдан да артык тарихым, җиһаннарда яңгырый исемең, туып үскән газиз җирем, моңлы назлы бишегем. Күп милләтне саяндырган, данлы Казан бәлләр бишегем. Горурланып яши халкым, туып үскән газиз җирем. Күп милләтне саяндырган, данлы Казан бәлләр бишегем. Данлы Казан бәлләр бишегем. Ә менә Марат Яруллин үзенең хыялын чынга ашырган. Хәзер ул BMW машинасы иясе. Машинаң котлы булсын! Ә сез, тамашачылар, Марат өчен тавыш бирергә онытмагыз. Син ул минем өзелеп сөйгән ярым, яратканым бәгереме гүзәлем. Синнән башка көнем көндә түгел, синең өчен өзелә үзәгем. Сине яратып мине туя алмыйм, күз алдымда һәр чак йөзләрең. Синең көләч матур карашларың, онытылмас кара күзләрең. Сине яратып мине туя алмыйм, күз алдымда һәр чак йөзләрең. Синең көләч матур карашларың, онытылмас кара күзләрең. Тик син генә минем йөрәгемдә, башкаларга урыны юк анада. Минем өчен бары минем өчен, син тугансың якты дөньяга. Сине яратып мине туя алмыйм, күз алдымда һәр чак йөзләрең. Синең көләч матур карашларың, онытылмас кара күзләрең. Сине яратып мине туя алмыйм, күз алдымда һәр чак йөзләрең. Синең көләч матур карашларың, онытылмас кара күзләрең. Минем мәхәббәтем көчле ялкын, сөю хисе тулы йөрәккә. Исемеңне кабат-кабат әйтәм, ул бит минем ярсу йөрәктә. Сине яратып мине туя алмыйм, күз алдымда һәр чак йөзләрең. Синең көләч матур карашларың, онытылмас кара күзләрең. Сине яратып мине туя алмыйм, күз алдымда һәр чак йөзләрең. Синең көләч матур карашларың, онытылмас кара
Дуслар, исегезгә төшереп үтәм. Резидентларның позицияләре бары тик сездән тора. Сезгә клип яки җыр яки башкаручы ошаса, тавыш бирергә онытмагыз. Яраткан җырчыгызның кодын топ клип сүзе белән башлап, 1320 номерына юллагыз. Ә хәзер сезнең өчен экраннарда Наз җыры белән Искәндәр Газизов. Izleme sözlerinin asılın, İzleme gözlerinin maturun. Bir mina tik көңел жалысын, мұң болып yürekке yatırın. Bir mina tik көңел жалысын, мұң болып yürekке yatırın. Гомерләр мәңгелек җәй түгел, берәмләп яфраклар коелыр. Кыраудан ишегән чакларда яфраклар яфракка сыйыныр. Кыраудан ишегән чакларда яфраклар яфракка сыйыныр. Яшәрми яфраклар саргайгач, дөньяны яшәртә язгына. Йөрәктә һәр вакыт яз булыр. Бир миңа аз гына, наз гына. Her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Bir mina az gına, naz gına.
мөһиме, тормышның һәр көненнән ләззәт алып яшәргә диде безнең киләсе резидентыбыз. Бу сүзләр белән килешми булмый. Тормышыгыздан ләззәт алып яшәгез һәм безнең резидентлар өчен тавыш бирегез. Күңел өчен генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген, жаннарымда давыл басылсын да, кояш нуры күмсен күңел күге. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине киләсе ясә, алда мине килә, алданасы, син кабызган утта киясең. Әйдә бетсен янсын дөрләп йөрәк, мәхәббәтсез аңа нәрсә кирәк? Сөюләрдә адашасым килә, бер янасым килә, тик шул телә. Алда мине әйдә, алда мине, алда мине киләсе ясә, алда мине килә, алданасы, син кабызган утта көясең. Alda minə kiləsi yəsə, alda minə kilə, aldanası, sin qabızğan utda küyəsi, sin qabızğan utda küyəsi. Ул узган атнада гына хит парадка килеп керде. Димәк, яулы сәүрләр алда әле. Бары тик сез генә тавышларыгызны юлларга онытмагыз. SMS хәбәрләр юллагыз. Яки TMTV сайтына кереп тавыш бирегез. 3нче урын иясе сезнең экраннарда. Һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы, яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулымда.
ташларга борылышлар кертеп, Ходай бирә меннән сынаулар, мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулымда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы, канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулымда. Хыялларым җитәкләшеп, Тапшырубызның тагын бер кагыйдәсенә буйсынып, бүген без Гөлнара Габидуллина белән хушлашабыз. Киләчәктә тагын күп тапкырлар очрашырга язсын. Очрашу, табышу, кавышу, кешеләр сөюсез торалымы, тик язмыш вәгъдәле парларны аерам бер кемнән сорамый, тик язмыш вәгъдәле парларны аера бер кемнән сорамый. Динара Рәхимова исә биеклектән курка. Һәм быел ул үзенең куркуын җиңгән. Әйе, Динара Дубайда дөньяның иң югары бинасының башына менгән. Котлыйбыз, Динара, һәм иҗатында шундый ук югары биекләргә ирешүеңне телибез. Сезнең тавышлар ярдәмендә беренчелекне яулаган клип. Үтәгеләр кайтмас, танарга бададатмас. Күңелләрне ямле, матурлык һәм ярату. Яратып яшикне, яшик безне яратып. Елмайык без һәр көнне, елмайык без һәр көнне. Елмаюлы якты йөзләр булсын иде һәр кемдә. Яшьгенер бер генә. Булык безгә бәхетле, безнең кулда бәхет, яшик без рәхәтләнә.
Yıllarımız var, yaşlıktan matur uzar. Seyenip yaşıklı, yaşık ve seyenişi. Yılmayık biz her günüge, yılmayık biz her günüge. Yılmayılı yakta yazlar bulsun ire. Her günde yaş gömer bir güne. Adını beri köve, şiirlikler biz gelebildik de. Adını beri köve, kül gele yaşakma. Adını beri köve, temuşun yaratıp yaratıp. Adını beri köve. Yaş gömer bir güne. Adını beri köve, şiirlikler biz gelebildik de. Adını beri köve, kül gele yaşakma. Adını beri köve, temuşun yaratıp yaratıp. Adını beri köve. Менә шулай итеп тапшыруыбыз ахырына да килеп җитте. Сәгать дәвамында безнең белән булугыз өчен рәхмәт. Якты хатирәләр һәм күтәренке кәеф теләп без, Лилияләр, сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Atelier – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Atelier.